ТССР ойышының 100 еллыгы уңайыннан сезнең игътибарга рәссам Петр Дульскийның китапларын тәкъдим итәбез. ТССРның атказанган сәнгать эшлеклесе Петр Максимiliaнович Дульский 20 гасырның 1 яртысында Казан сәнгать мәктәбенең иң күренекле вәкилләренең берсе. Казан губернасы һәм Совет Татарстанның сәнгать һәм архитектура тарихы буенча күп санлы хезмәтләр язып, Татарстан сәнгать белеменә нигез салган һәр яклы талант иясе. Сез Петр Дульскийның әлеге һәм башка китапларын Татарстан Республикасы Милли электрон китапханәсендә таба аласыз.